Хайырлы эртә, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Пассажирларга уңайлыклар арта. Тиздән Казанда бер юлы 4 яңа трамвай маршруты ачыла. Биләрдә 11-нче халыкара сәләт яшьләр форумы бара. Быелгы форумның үзенчәлекләре нәрсәдә? Традицияләр яңара Тәтеш районында Мартва халкының Валда Шиняс дигән борынгы бәйрәм йоласы узды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында Россиянең Кызыл Хоч иҗтимагый җәмгыяте рәисе Павел Савчук белән очрашты. Республика белән Россия ике арада хезмәттәшлек мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Башкалабызда шулай ук Кызыл Хоч җәмгыятенең төбәк вәкиллеге офисы ачылды. Рөстәм Миңнеханов Павел Савчукны оешманың 155 елдыгы белән котлады. Хәзерге вакытта балалар бакчасына йөрүче балаларның 80% әлегә гамәлдә булмаган һөнәрләр белән шөгыльләнер дип фаразлана. Казан инновацион университеты галимнәренең фикере шундый. Бу хакта Татарстан Яңа гасыр республика иҗтимагый сәяси хәрәкәте офисында сөйләштеләр. Киләчәктәге төп максат кадрларның цифрлаштыру шартларын әзерләү. Профильле министрлыклар, республика югары уку йортлары, эш бирүчеләр, парламентарийлар, һөнәр юнәлешләре проектлары, яшьләр белән эшләү, инклюзив белем турында сөйләштеләр. Мәктәп, югары уку йорты, эш бирүче максаты нәтиҗәле эшләргә тотрыклы булырга тиеш дип саный экспертлар. Чөнки кайбер һөнәрләр буенча сорау белән тәкъдим арасында аерма барлыкка килгән. Шуңа күрә хәрәкәт активы Татарстан һөнәре навигаторы цифрлы платформасын булдырырга тәкъдим итә. Ул кешегә яшь чактан ук һөнәрне билгеләүне күздә тота. Казанда бер юлы 4 яңа трамвай маршруты барлыкка килә. Хәрәкәт составының соны да арта. Шәһәр халкына һәм кунакларына нинди уңайлыклар булдырыла, хәбәрчебез белеште. Россиядәге иң озын маршрут. Казанлылар арасында популяр булган 5-нче трамвайга ярдәмчеләр арта. Иң күп пассажир йөргән участокка яна бер маршрут, 10-нче трамвай стәле. Тимер юл вокзалыннан Глазунов урамына кадәр барлыгы 25 трамвай йөри. Расписание шулай итеп төзелгән. 5-нче маршруттан 1, 10-чедән 2 трамвай уза. Составлар шулай чиратлашып йөри. Бу участокта трамвайлар арасындагы интервал 4-5 минутка кадәр кими. Шул рәвешле без вагоннар күбрәк булыр дип өметләнәбез. 2 июльдән Казанда бер юлы 4 трамвай маршруты ачыла. Барлыгы 8 маршрут була. 1-нче трамвай Каравайдан Елга портына кадәр йөри. Элек ул төп тимер юл вокзалына кадәр генә бара иде. Каравайдан Химиклар урамына 8-нче маршрут йөри. Пассажирлар аз булу сәбәпле, әлеге юнәлешкә 6 вагон гына җибәрелә. Тимер юл вокзалыннан Вахитов мәйданына кадәр дә пассажирлар аз. Биредә 17-18 минутлык интервал белән 3-нче трамвай йөри. 2-нче трамвай вокзалдан Елга портына кадәр. Аны 4 елдан соң тыргызганнар. Ул 1-нче трамвайга юнәлешне киметергә тиеш. Шул юнәлеш буенча көн саен кичке сәгать 5-тән Түбәтәй экскурсия вагоны йөри. 45 минут эчендә шәһәр тарихын белеп кенә калмыйча, азык-төлек җыелмасы да алырга мөмкин. 4-нче һәм 6-нчы трамвай маршрутлары үзгәрмәй. Транспорт картасы белән берлектә бер трамвайдан икенчесенә күчеп утыру тарифы кертелә. Ул 1 сәгать буенча гамәлдә була. Шушы вакытта трамвайдан трамвайга чикләнмәгән санда күчеп буша йөргә мөмкин. Ягъни бер тапкыр 31 сум түләп, пассажир төрле маршрутка күчә ала. Трамвайдан трамвайга бушлай күчеп утыру өчен билгеле бер тарифлы транспорт картасы гына кирәк. Аны картаны тулыландыру пунктында яңартырга мөмкин. 8 трамвай маршруты хәрәкәтенең тулы схемалары мэрия сайтында күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Иң яхшы муниципаль практика Бөтен Россия конкурсының федераль этабы башлана. Иктисади үсеш министрлыгы конкурста катнашу өчен муниципаль һәм шәһәр округларыннан гаризалар сайлап алуга киреште. Узган ел Чиста шәһәре төзекләндерүгә 50 миллион сум акча аткан. Иң яхшы муниципаль практика конкурсында беренче урынны алырга шәһәр халкы булышкан. Социаль челтәрләрдә дә, шәхси очрашуларда да җирле хакимият белән актив аралашканнар. Мөһим мәсьәләләрне тиз арада хәл итү җирле үзидарә органнары белән мондый аралашуның яхшы нәтиҗәләр бирүен күрсәтте.
участвовать в конкурсе? Конкурста катнашырга гариза биреп, экспертлар бәясен алганнан соң, без үзебезнең дөрес юлда булуыбызны күрәбез. Безгә чыннан да үсү өчен мөмкинлекләр зур. Иң яхшы муниципаль практика конкурсында шәһәр округлары һәм җирлекләре коммуналь техниканы алыштыру, ишек алларын яхшырту, төзекләндерү өчен зур суммада грантлар отарга мөмкин. Муниципаль икътисади, сәясәт, финанслар белән идарә итү, халык белән нәтиҗәле элемтәләрне тәэмин итү, шәһәр төзелеше сәясәте, милләт-ара тынычлыкны, татулыкны ныгыту, акыллы шәһәр юнәлешләрендә призлы урыннар алырга мөмкин. Участники, как и раньше, в случае победы получат гранты из федерального... Конкурста катнашучылар җиңә яулаган очракта федераль бюджеттан грантлар ала. Узган ел конкурска 1000-нән артык гариза килгән. Шуларның 50-се җиңеп чыкты. Ишек алларын төзекләндерүгә, коммуналь техника сатып алуга, гомумән актуаль мәсьәләләрне хәл итүгә конкрет акча алдылар. 20 августка кадәр муниципалитетлар үз заявкаларын икътисади үсеш министрлыгы сайтында калдыра ала, 15 октябрьдә грант откан шәһәр һәм җирлек исемнәре игълан ителә. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Татарстан яңалыклары. Татарстанда 1 июльдән шәхси эшмәкәрләр һәм кеше бизнес оешмалары өчен махсус салым режимы кертелә. Республика Россиянең сынау режимында махсус салым режимында эшли башлаган 4 төбәгенең берсе булды. Бу салым салуның автоматлаштырылган, гадиләштерелгән системасы. Ул эшмәкәрләрне салым хисапларын тотудан азат итә. Керем һәм чыгымнар китабында алып барырга кирәкми. Салым органнары тиешле салымны автомат рәвештә санап чыгара. Махсус салым режимыннан 1 июльдән яңадан барлыкка шәхси эшмәкәр яки юридик зат файдалана ала. Якынча бәяләүләргә караганда Татарстанда җитештерелгән системадан 18 000 эшмәкәр һәм кеше бизнес оешмалары файдалана. Үз туганыңның исемен Бөек Ватан сугышы елларындагы Лица Победы тарихи депозитариенда мәңгеләштерергә мөмкин. Каһарманның фотосурәтен сканерга күчереп, аның хәрби биографиясен язып җибәрергә кирәк. Портретлар проект порталында һәм Мәскәүдәге Җиңү музеенда урнашкан видеостендта урнаштырыла. Россиядә Бөек Ватан сугышы афәте кагылмаган гаилә юк. Әтиләр, бабайлар яу кырында сугышкан. Миллионлаган кеше яу кырыннан кире әйләнеп кайтмаган. Каһарманнар батырлыгы еллар дәвамында буыннардан буыннарга күчеп хәтерләрдә саклана. Миллионлаган язмышлар тарихи ел язмага берләшә. Батырлыкны Лица Победы цифрлы банкында мәңгеләштерергә мөмкин. Бөек исемнәр шунда берләштерелә. Суть проекта – это поднять... Проектның асылы кешеләрнең бөек җиңүгә өлешләрен кертүләре турында тарихның тулы картинасын булдыру. Җиңүнең кулларына корал тотып көрәшкән фронтовиклар гына түгел, тыл хезмәтчәннәре, гади эшчеләр, крестьяннар, балалар көн саен фронт өчен нәрсә дә булса эшләп өлешләрен кертте. Лица Победы РФ сайтында киләчәк буыннар өчен каһарман образын мөстәкыйль рәвештә саклап калырга мөмкин. Үз туганыңның фотосурәтен сканерга күчереп, биографиясын язып, архивга җибәрергә кирәк. Интернетка керү белән проблемалар чыкса, офиска мөрәҗәгать итәргә була. Күп функцияле хезмәтләр офисларында барысында бушлай эшлиләр. Шулай итеп, миллионланган исемнәр туплана. Лица Победы проекты порталында һәм Мәскәүдәге Җиңү музее видеостендында үлемсез хәтер экспозициясе яңара. Искәндәр Гыймалдинов, Ия Кислицына, Татарстан яулыклары. Һәр сишәмбе көнне иртәнге сәгать 8-дә Шәреккүл паркының агач мәйданчыгында балалар һәм өлкәннәр өчен балет осталыгын камилләштерү буенча бушлай күнегүләр уза. Балет биюен үзләштерергә омтылган кешеләр гимнастика һәм классик бию элементлары белән таныша. Балет гимнастикасы һәм тартылу белән шөгыльләнү мускуллар эшчәнлеген активлаштыра, артык авырлыкны киметергә булыша, гәүдәнең сыгылмалылыгына ирешергә мөмкинлек бирә. Күнегүләрнең тагын бер файдалы ягы алар һәркемгә зур эстетик ләззәт алучыганагыда. Казанның 15 номерлы мәктәбен тәмамлаучылар арасында Луганскидан килеп укуларын дәвам итүчеләр дә бар. Башка чыгарылыш сыйныф укучылар белән бергә аларга да аттестат тапшырдылар. Россия белән Украина мәгариф системаларында аермалыклар бар. Шуңа күрә яңа мәктәптә уку процессына кирип китү кыен булса да, укучылар авырлыкларны уңышлы җиңеп чыкты. Аларга мәктәп коллективы да булышлык күрсәтте. Луганскидан килгән 3 чыгарылыш сыйныф укучысы да киләчәктә укуларын югары уку йортларында дәвам итәргә теләк белдерде. Сөрем газы белән агуланудан сак булырга кирәк. Узган төннәрнең берсендә Казандагы бер гаиләдә шок кына фаҗига булмый калды. Беломорский урамында бер хатын-кыз һәм балалары газ белән агуланган. Бәхеткә аларны аңсыз килеш гаилә башлыгы күреп ала. Тиз арада ашыгыч ярдәм чакыралар.
Фатирда газ исен тоеп күршесенә мөрәҗәгать итә. Постучал в дверь, спросил. Күршем ишекне шакып беренче булып миңа мөрәҗәгать итте. Бездә газ исе юкмы дип сорады. Юк дип җавап кайтардым. Шуннан соң ашыгыч хезмәтләрне чакырталар. Ул арада хатыны һәм балалары хәлсезләнә. Табиблар хатынының 14 һәм 16 яшьлек үсмерләрнең сөрем газы белән агулануын ачыклый. Балаларны хастаханәгә озаталар. В данный момент находится в отделении диагностики, проводятся все необходимые. Хәзерге вакытта алар диагностика бүлегендә барлык кирәкле медицина тикшерүләре үткәрелә. Балаларның хәле тотрыклы. Аларны тиздән чыгаралар. Бу хәлгә тикшерү органнары, прокуратура игътибар иткән. Әлеге факт буенча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәй торган хезмәтләр күрсәтү турында җинаять эше кузгатылды. Шуның белән бергә прокуратура һәм профильле ведомстволар тарафыннан газ җиһазларын куллану өлкәсендә куркынычсызлыкны тәэмин итү чаралары буенча тикшерү үткәрелә. Хәзер урында белгечләр эшли, газ белән тәэмин итү һәм җилләтү системаларын тикшерәләр. Гадәттән тыш хәлгә берничә көн кала белгечләрнең бу йортка килүләре турында әйткәннәр. Берничә ел элек бу йортта сөрем газы белән агулану очрагы булган. Не знаю, сколько лет тому назад мужик умер. Моннан берничә ел элек беренче катта бер ир газдан агуланып үлгән иде. Яхшы хәтерлим. Идәнгә егылып, хәле кинәт начарланган. Хатынына вакытында ярдәм күрсәтәләр. Быел Татарстанда сөрем газыннан 4 кешенең гомере өзелгән, 55 кеше зыян күргән. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Республикада яшәүче төрле милләт халыклары үз традицияләрен, гореф-гадәтләрен кайтара. Тәтеш районында кояшка табыну дигән борынгы йоланы яңарттылар. Килдеш авылында яшәүчеләрнең мордваларның Валда Шиняс дигән бәйрәме билгеләп үтелде. Якты көн бәйрәменең күркәм мизгелләре киләсе репортажда. Клавдия Петровна кояш чыгуга дугалар укый, кәрҗингә сый-нигъмәт тора. Мордваларның милли Валда Шиняс, ягъни якты көн бәйрәменә бар күңелен биреп, җентекләп әзерләнә. Мы идем праздновать, скремлять. Әби юл чатында якын дуслары, яшәшләре белән очраша. Халык җырларын көйләп, иске Кирамәт чишмәсенә төшәләр, аннары тауга менәләр. Мордваларның Килдеш авылында кояшка табыну дигән борынгы йоланы яңарттылар. Солнышко, нарядись, красная, покажись. Мы вышли в народ, собрали покруг. Без халык белән киңәшләштек, барысын да барладык, искә төшердек. Бу безнең тарих, гореф-гадәтләребез. Без аларны сакларга тиеш. Бергәләп сөйләнгәннән соң Мордва мәдәнияте бәйрәменең иң күңелле йолалары башланып китте. Җирле артистлар спектакль аша Мордва халкы тарихы, аның традицияләре турында сөйли. Кояш сәгатьләре буенча яшәү сәнгате искиткеч тамаша. Мордва гореф-гадәтләре турында народ йортта да белергә була. Мондый йортларда зур гаиләләр яши. Главное место, наверное, в избе, это, конечно же, печь. Бу йортта төп әйбер мич, әлбәттә. Ул барлык функцияларны башкаруга яраклаштырылган. Мич ашата да, җылыта да. Мордваларның милли ашамлыклары күп төрле, сыйланырга яраталар. Валда Шиняс кояш муллык һәм уңдырышлылык бәйрәме. Милли ризыклардан истәлләр сыгылып тора. Барысы да элекке традицияләргә туры китереп әзерләнгән. Мордовская уха. Так как варим сами, Мордова. И рыба там из Волги получается. Рыба из Волги, да, волжская рыба. Очень вкусная. Милли гореф-гадәтләр күп төрле, мавыктыргыч. Теләүчеләр үзләрен балык тотуда сынап карады. Мордва халык уеннарын уйнады. Мифологик персонажлар белән танышты. Үзләренә могҗиза ачучылар да табылды. Мордва мәдәниятында хатын-кызларны хөрмәтләү аерым урын алып тора. Фанис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы. Татарстанның Биләр тарихи археологик музей тыйлыгында 11-нче халыкара сәләт яшьләр уку-укыту форумы уза. Быел ул нәрсәләр белән үзенчәлекле? Әлеге сорауга җавапны Искәндәр Гыймалдинов эзләде. Бүгенге көндә күп кенә яңа һөнәр барлыкка килде. Шулай күбесе үзгәрде. Балага алар белән ничек танышырга? Биләр форум шундый мөмкинлек тудыра. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән уздырылучы яшьләр проекты Татарстан Республикасы районнарыннан 14 мең сәләтле баланы, остазларны, Россиянең башка төбәкләреннән һәм чит илләрдән ватандашларны берләштерә. Быел Адымнар мәктәбендә сәләт гаиләсенә аяк басты. Беренчедән, миңа калса, бүгенге чара, шуннан да бик зур мәгънәгә
Мис сәбәпле. Беренчедән, гомумән алганда биредә хәзерге вакытта 4 күп телле мәгариф үзәкләреннән безнең җумһуриятебездә төрле төбәгеннән төрле шәһәрләренә урнашкан шушы мәктәпләрдән балалар бергә җыелышты. Инде балалар бергә җыелышкач, аларның дуслыклары, хезмәттәшлекләре барлыкка килә. Форум кысаларында төрле юнәлешләр һәм профильләр буенча 6 смена үтә. Белем бирү, мәдәни һәм спорт программалары уздырылу планлаштырыла. Татарстанның һәм Россиянең танылган белгечләре, музыкантлары, артистлары үз тәҗрибәләрен форумда катнашучыларга җиткерә. Безнең бу елны Сәләт Биләр форум һәм гомумән әлеге җирлектә узучы халыкара форум 11-нче мәртәбә уздырыла. Һәм без инде елдан-ел булган тәҗрибәне зурайтып, балаларны командамда чакыруыбызны дәвам итәбез. Бездән күп кеше куркынычсызлык кагыйдәләре турында сорый. Ягъни, шуның хәтле зур территориядә ничек инде балалар кошмыйча таймыйлар, ничек инде алар монда калалар дип сорыйлар. Монда берничә җавап бар. Беренчедән, әйдәманнар, алар белән һәрвакыт 24-кә 7, алар янында төннәрен карап торалар, алардан китмиләр. Әйдәманнарның эшен инде баш җитәкләр карап. Һөнәрләр биләр форум сменасында катнашучылар үзләрен рәсем сәнгате һәм скетчингтан алып, мобиль робот техникасына һәм нейротехнологияләргә кадәр төрле өлкәләрдә сынап карый ала. Мин Октаныш адымнар мәктәбендә укыйм һәм менә шушындый форумда катнашырга мөмкинлек минем өчен бик яхшы, чөнки яңа кешеләр белән танышу, төрле кызык чараларда катнашу, бу барысы да минем җаныма бик якын һәм бик ошый. Беренче көннәр анда күп организацион моментлар шуңа күрә анда әллә ни кызык була алмый, ләкин бүген миңа бөтен әйбер ошады. Беренче көнне үк инде әле зарядкалар, бәйрәмнәр булмаган иде, безнең организацион программалар гына булды. Шунлыктан без әле танышып бетә алмадык. Инде менә бүген зарядкада да, линейкада да без бөтенебез белән бергә таныштык, уртак тел таптык, дуслаштык. Форум Татарстанның йөзе булган проектларның берсе. Россия җирлегендә дә, аннан читтә дә киң танылу алган проект. Ул белем бирү һәм IT-технологияләр өлкәсендәге тәҗрибә һәм идеялар белән уртаклашу, иҗади һәм һөнәри күнекмәләрне үстерү, иң әһәмиятле дөнья күләм фәнни технология һәм социаль трендлар белән танышу платформасы. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яулыклары. Моторлык эзләп йөрим. Китап радиосы әнә шул исемдә Татарстан районнарында әдәби-музыкаль кичәләр оештыра. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студия кунаклары Китап ФМ радиосы баш мөхәррире Алмаз Миргаязов һәм радионың башкарма продюсеры Лилия Кадырова. Исәмсез хөрмәтле кунаклар, хош килдегез. Хәерле иртә, хәерле көн, хөрмәтле Айзилә, хөрмәтле телевизор караучы дуслар. Уңышлы көннәр булсын, кояшлы көннәр булсын. Мин матурлык эзлим дигән проект башлап җибәрдегез. Автотур дип әйтергә кирәк моны. Әлеге проектның максаты нәрсәдә? Шул турыда тулырак сөйләп китегезче. Дөресен әйткәндә, башлап җибәрү дип әйтү дөрес түгелдер дә бәлки, чөнки бу мин матурлык эзләп йөрим дигән автотурны без узган ел башлап җибәргән идек. Аның беренче концерты булды Казанда Кореев театрында. Бик уңышлы узганлыктан без әлеге чараны Татарстанның һәм Башкортстанның берничә районында күрсәтеп кайтырга булдык. Һәм инде шул максат белән узган елны октябрь айында ялышмасам чыгып киттек Татарстанның Мамадыш, Минзәлә, Актаныш районнарын узып, Башкортстан чиген теге чыгып, инде Илеш районы, Чакмагыш районы һәм башка Уфаның үзендә Нур театры янында зур урам концерты куеп, Уфада яшәүче милләттәшләребез белән туган телне җырлап урап кайткан идек. Һәм инде бу елда әлеге күркәм традицияны без дәвам итәргә булдык. Һәм инде бу ел без Татарстан белән генә әлегә шикләнәбез. Һәм инде бер проект бар, анысы инде Чуашстан һәм Мари иленә без шулай ук чыгарга уйлыйбыз. Анысы инде бөтен дөнья татар конгрессы белән. Инде менә үзебез Китап радиосы гына оештырган чара белән без булачакбыз Татарстанның 14 районында һәм Казанда, шулай ук август азагы, сентябрь башында булачак. Шулай ук 3-4 концерт инде Казанның үзәк паркларында дип торабыз. Исеме бик матур, мин матурлык эзләп йөрим. Ничек соң, уңышлымы? Матурлык эзләү ничегрәк бара? Гомумән узган елны да инде бу елны да без менә Кукмара белән Орчакларына барып кайттык. Матурлыкны эзләп табып
булды дип әйтсәм, дөрес булыр, чөнки бик матур итеп каршы алалар. Шулай ук анда яшәгән артистлар, җырчылар, биючеләр, ансамбльләр безнең белән бергә чыгыш ясыйлар, шигырьләрен укыйлар безгә ияреп. Шуңа күрә миңа калса бу проект бик уңышлы бара әлегә. Шигырь сайлаганда нәрсәгә күбрәк игътибар итәсез? Классик әдәбиятыбызгамы, яисә инде хәзерге заман әдәбиятына йогынты ясыйсызмы? Хәзерге заман әдәбиятына дисәм, дөресрәк булыр. Без аны актуаль дип атыйбыз. Бүгенге көндә актуаль булган әдәби әсәрләр безнең гомумән китап радиосының концепциясенә корылган. Инде әлбәттә без берничек тә классик әсәрләрне һәм классик язучыларыбызны урап уза алмыйбыз. Әмирхан Ники, Галимҗан Ибраһимов, Гомәр Бәширов һәм башкалар без аларның барысын да күрсәтәбез радиобызда. Ләкин иң басым ясаганы бүгенге көндә тамашачыны җәлеп итә торган өлешендә без куябыз бүгенге көндә актуаль булган хикәяләр, повестьлар һәм шигырьләрне. Һәм ничек соң кайта аваз бармы? Менә сезнең бит инде максатыгыз татар яшьләренә нәкъ менә шушы китап укуга мәхәббәт уяту, әйме аларда менә шушы татар әдәбиятына тартылуны уяту. Ничегрәк кайта аваз бармы? Кайта аваз бар миңа калса. Китап радиосында яңгыраган шигырьләрне кешеләр бик мөмкин китеп тыңлый һәм анда 16 яшьтән алып булырга мөмкин. 35 яшьлек апа-абыйлар да язалар, әйтәләр, үзләренең фикерләрен белдерәләр һәм шигырьгә тартылу 100% бара. Гомумән китап радиосы ул мультимедияле платформада корылган. Ягъни мәсәлән без шикләмибез Казандагы FM ишлек белән генә һәм шикләмибез без Google Play'да һәм App Store'дагы мобиль кушымталар белән генә дә без тамашачы белән әңгәмә корабыз социаль челтәрләрдә. Безнең гомумән радиода, радио эфирында гади кеше килеп үзенең шигырен яисә автор шигырен сөйләп китә ала. Әгәр дә ул эфирга куелды икән, әгәр дә ул заук ягыннан һәм сыйфат ягыннан югары икән, без кешесенә, йөзенә карамыйча, бездә бик күп җырчылар килеп яздыралар, күргәннәре бардыр тамашачыларның. Шул Гөлсия Бадретдинова, шул Зарина Хасаншина, шул Эльвина, Гөлнас Сафарова, Зөлфия Зиннуров, Фабрих Абриев, алар үзләре инициатива белдереп киләләр һәм инде без яздырып китим әле сездә бер генә булса да шигырь дип килеп яздырып китәләр һәм инде ул шушы шигырьләрне без эшкәртеп эфирга куйганнан соң һәм инде социаль челтәләргә куйганнан соң халык бик күпләп яратып караганлыгын белдергәннән соң инде алар үзләренә дә күңелле, безгә дә рәхәт. 14 районда концерт узачак дип әйттегез, сез әлегә билгесез дип әйттегез. Менә безнең тамашачыларыбыз сезгә шалтыратып әйтә аламы? Менә безнең районга да кайтып, шушындай әдәби музыкаль чара оештырыгыз әле дип. Дөресен әйткәндә, без быелгы концепцияны корырга, быелгы автомарафон концепциясын корырга булдык, сораулар буенча. Бүген иртәгә инде реклама кампаниясе башланачак һәм безнең шушы реклама продуктларын ишеткән, күргән, укыган һәр кеше безне үзенә чакырала. Ягъни мәсәлән, әгәр дә без кая күбрәк чакыралар, без шунда барачакбыз. Кайсы районга, авылмы, районмы, ул шәһәрме, ул менә кайда безгә килегез дип кулаш җыеп каршы алырга әзерләр, без шунда барга ризабыз. Һәм инде теге бүгенге көндә графикның тәгаен әзер булмавы да шуның белән бәйле. Без җәй дәвамында барачак урыннарыбызны 2-3 атна кала килеп, инде игъланнар урнаштырып, анонслап, җигреп барырбыз безне көткән урыннарга. Хәерле юллар сезгә, автотур уңышлы булсын. Һәм инде барлык тамашачыларыбызны әлеге матур әдәби музыкаль кичәдә матурлык эзләп йөрим дигән кичәдә көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә, исән-сау булыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.